Машкаков Леонид Яковлевич, Рустам Нургаевич приезжал на столетие поздравлять. Юбилей в прошлом году был. Зей районы һәм Татарстанның казанышлары әлеге фото күргәзмәдә чагыла. Район башлыгы кунакларны Зейнең уңышлары, башкарган эшләре белән таныштыра. Бердәм Россия берләштерә дип исемләнгән автобус марафоны Зейгә килеп җитте. Халык белән очрашуга Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 7нче чакырылышына депутатлыкка кандидатлар һәм район җитәкчелеге килде. Алар Россия герое Расим Баксиков, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Бердәм Россия партиясының Казан бүлеге сәркатибе урынбасары Ольга Воронова, СМП Нефтегаз акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рияз Комаров һәм район башлыгы Разиф Кәримов. Очрашуны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов алып барды. Сөйләшү барышында халыкның яшәү шартларын тагын да яхшырту мәсьәләләре, махсус хәрби операциядәгеләргә, аларның гаиләләренә ярдәм турында фикерләштеләр. Татарстанда Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә бүгенге көндә илкүләм проектлар нигезендә 49 республика программасы гамәлдә. Бу барлык тармакларга да кагыла. Без алдагы 5 еллыкта аларның берсендә югалтмыйча эшләргә тиешбез. Тик иң элек халыкның фикерен ишетү мөһим ди Бердәм Россия партиясының Казан бүлеге сәркатибе урынбасары Ольга Воронова. Но когда общаешься вживую с населением и решаешь потом, помогаешь решать их проблемы, это ты получаешь соратников, ты получаешь тех людей, которым ты сделала добро. Это очень важно. 2023 елда республика рәисе ярдәме белән шәһәрдә Дулкын бассейны төзелде. Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясе капиталь төзекләндерелде. Берничә мәктәп ашханәләре ремонтланды. Хәзер безнең алда Зейг райосын заманчалаштыру бурычы тора ди район башлыгы. Город Заинск был, есть и будет городом энергетиков. И, конечно, самая главная наша мечта, наш проект – это реконструкция, обновление нашей Заинской ГРЭС. Поэтому над этим мы работаем. С одной программы не получилось, сейчас работаем над другой. Очень хороший проект, я уже население информировал. Кандидатлар тарафыннан халык фикерләре тыңланды, сойлау алды программалары тәкъдим ителде. Алдагы 5 елга мөһим юнәлешләр билгеләнде. Халык белән очрашуларның теләк тәкъдимнәрен ишетүнең һәр кандидат өчен мөһим булуын ассызыкладылар. Развитие новых дорог – это создание новых рабочих мест, создание прерогатив для предпринимательства, новая логистика. Все это развивает так или иначе экономику района и республики в целом. Очрашуда Россия герое Расим Баксиков та бар иде. Үз чыгышында ул Зейдә яшь буынны ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләүләренә рәхмәт белдерде. Все зависит от выбора избирателей. То какое направление развития мы выберем, все зависит от избирателей. Поскольку у нас демократическое государство, светское, поэтому каждый должен взвесить трезво, куда именно, в какую сторону шагнуть. Халык белән очрашуда юлларны яңарту, социаль объектлар төзелеше, сәламәтлек сагына кагылышлы мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Исегезгә төшерәбез, агымдагы елның 8 сентябрендә бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда бу көнне Республика Дәүләт Советының 7нче чакырылышы өчен депутатлар сайланачак. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Будем стараться их решать. А самое главное, при вашей поддержке.